Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Ишек аллары чиста булсын дисәң, Әлмәт халкы яшелләндерүне үз кулларына алды. Бик зур рәхмәт экологиягә. Бүтән нәрсәсен ташлай эшләсеннәр иде. Зиратларны төзекләндереп савап эшлик. Азнакай мөселманнары өмәгә чыкты. Барысы да бик тырышып эшлиләр. Зиратны чүп-чардан арындырабыз. Икейізде 15-ші куелыш 31 мең тамашачы. Кызлар килде авылга комедиясы юбилейын билгеләп үтә. Нәкъ менә шушы спектакль аркасында бик якын мөнәсәбәттә уңышлар телибез. Әлмәтлеләр ишек алдын төзекләндерүгә үз өлешләрен кертте. Ленин урамындагы 141, 141 Б һәм 143 йортларда яшәүчеләр ял көннәрен актив һәм файдалы итеп үткәрергә уйлый. Экология һәм төзекләндерү департаменты белән берлектә алар ишек алдын яшелләндерүгә катнаша. Үзгәрешләрнең инициаторы кем һәм йорт яны территориясендә нинди үсемлекләр барлыкка килгәне турында Алсу Нуриева сөйләр. Мы тут сейчас покопали чуть-чуть такую глубокую яму, чтобы сажать деревья. Вот это такое большое, оно очень огромное, такое красивое. Ольга Москвина агач утыртырга бергәләп әтисе белән килә. Ул казый торганда кечкенә кыз төрлечә ярдәм итәргә тырыша. Аның әти-әнисе өчен балаларында кечкенәдән үк хезмәткә мәхәббәт тәрбияләү мөһим. За свою жизнь я уже, конечно, много деревьев. Үз гомеремдә мин инде бик күп агач утырттым. Шәһәрнең һәр ноктасында диярлек минем ярдәмдә утыртылган үсемлек бар. Минемчә һәр кеше бу тормышта үзеннән соң нәрсәдер калдырырга тиеш. Безнең өчен балаларны кечкенәдән үк эшкә өйрәтү мөһим. Каждый человек должен оставить что-то после себя в этой жизни, да, дочь? Ну и, собственно, приучаемся к труду, как говорится, да, сразу с малых лет. Фәрәгать Әхмәтов та бик теләп ишек алдын төзекләндерүгә кушыла. Йорт яны территориясендә агач утырту фикере әйләнә-тирә мөхит һәм биредә яшәүче халык өчен зур әһәмияткә ия дип билгеләп үтә ул. Хәзер чиста һава гына түгел, яңа матур почмак та ял итү өчен күләгәле урында булачак. Бик зур рәхмәт экология әйтәсе килә. Менә шушындай елларда сугыш вакытында безгә килеп безнең подъездларны, безнең урамнарны матурлап ясаган өчен бик зур рәхмәт экологиягә. Бүтән нәрсәсен ташлай эшләсеннәр иде. Дөньяда матурлык булсын иде, сугышлар биткән җир, тыныч кына матур гына бергә яшәргә булсын иде. Амин, Раббым. Йорт яны территориясен яшелләндерү безнең ишегалды программасы кысаларында башкарыла. Әлмәт районында быел барлыгы 36 ишегалды төзекләндерелгән. Яшелләндерү өчен экология һәм төзекләндерү департаменты 1000-нән артык үсенте әзерли. Йорт территориясендәге гармонияны бозмас өчен компакт агачлар утырту мөһим ди оештыручылар. Мисал өчен биредәге зонада спирейның 3 төрен һәм лаванда утырталар. Алардан кала йорт яны территориясендә сирень үсентесе дә утыртыла. Барлыгы бу ишек алдында 120-гә якын куак үз урынын таба. Посмотрим, как будет это все. Беренче чиратта безнең бөтен композиция ничек килеп чыга икәнен карыйбыз. Шуннан соң гына яз көне яфраклы зур агачлар утырту турында уйлаячакбыз. Бу кайын, юкә кебек вариантлар. Узган елларда да утырта идек. Күптән түгел көз көне без әйләнеп чыктык һәм алыштыруны таләп итә торган кайбер агачлар барлыгын ачыкладык. Кипкәннәр су начар сибелгән. Бу эшне без язга планлаштырабыз. Үсентеләр бар. Осенью мы делали объезд. Да, есть некоторые деревья, которые требуют замены. Мы тоже на весну запланируем. Количество есть. Ну, подсохли. Поливали плохо, вот, поэтому подсохли. Алсу Нуриева, Рамиль Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Зират яныннан узганда һәркем үзенең бу дөньяда мәңгегә килмәгәнлеген исенә төшерә. Бакыйлыкка күчкән якыннарын искә ала. Әлбәттә, зиратлар җыештырылган, аның кыймалары төзекләндерелгән, буялган булса күңелгә рәхәт. Азнакайның татар зиратында мөселман халкы катнашында зур өмә узды. Көмәк башкарылган эшне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Без барыбыз да ата-бабаларыбызны искә алырга тиеш. Шуңа күрә зиратта чисталык урнаштыру кебек изге эшне кичектерми башкару мөһим.
Иртәнге сәгатьтән Азнакайның мөселман зиратында җыештыру эшләренә халык бик теләп катнашты. Оешма җитәкчеләре, хезмәт коллективлары, ветераннар, битараф булмаган шәһәрдәшләр кулларына эш кораллары алды. Бу бик изге эш. Язылган бит инде үлгәннәрнең каберен бел, исәннәрнең кадерен бел дип, менә шу максатны истә тотып, барыбыз да ветераннар, тос җитәкчеләре, тостан кешеләр ярдәм итәргә килделәр. Барысы да бик тырышып эшлиләр. Зиратны чүп-чардан арындырабыз. Безнең артыбыздан матур булып, чиста булып калса, килгән кешеләр өчен дә күңелле, үзебез өчен дә күңелле. Biz инде Вәлихан 6-да яшибез. Тос 6-ның безнең Расима Закиевна безнең хәбәр итеп тора. Шушы әйттереп булдырылган хәтле чыгабыз, булдырылган хәтле йөрергә тырышабыз инде. Рәхмәт булай итеп оештыруларына. Күмәкләп башкарылган эштән соң зират чүп-чардан, коелган яфраклардан чистарылды һәм анда булган корыган, ауган агачлар киселде. Хәзерге вакытта зиратларыбызга игътибар көннән-көн арта бара. Бу юлы да зур эш эшләнде диделәр өмәдә катнашучылар. Райондашларны тагын да актив булырга чакырдылар. Без инде гомуми өмә ясыйбыз. Шушылай бергә эшләргә ясын алга таба да барлык ветераннарны, барлык пенсионерларны шушындай изге эшкә алдагы вакытта да чакырып калам. Бик зур рәхмәт менә үзебезнең оешмаларыбызга һәм инде халкыбызга рәхмәт катнашканнары өчен. Халкыбыз тагын да активрак катнашса, тизрәк тә җыештырып бетереп булырга, әлбәттә инде җыештырасы урыннар зиратларда бик күп, шуңа күрә инде менә шундый өмәләр безнең дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Быел 18 октябрьдә илебездә беренче тапкыр биотехнолог көне билгеләп үтелде. Татнефть компаниясенең биотехнологик юнәлешен тәкъдим итүче Татнефть биотех фәнни җитештерү берләшмәсе һөнәри бәйрәмне символик рәвештә уздырырга булды. Ул көнне Иннополис лицее кунаклары белән бүлеште. Шулай итеп, Россиянең 22 төбәгеннән 158 лицейче укытучылары белән бергә Әлмәткә фән көненә килде. Программа кысаларында 7-11 сыйныф укучылары өчен югары нефть мәктәбе буйлап экскурсия үткәрелде. Балалар кампусның заманча җиһазлары, уку һәм актив ял итү мөмкинлекләре белән таныштылар. У нас лицей технологического профиля. Безнең лицей технологик профильле. Без физика, математика, информатиканы тирәнтен өйрәнәбез. Һәм менә бүген биоинженерия һәм биотехнология кебек яңа юнәлеш белән танышачакбыз. Ничек эшләвен кулларыбыз белән кагылып, тоеп карарбыз. Будем смотреть вообще, как это все работает действительно, чтобы действительно потрогать руками и ощутить все это. Катнашучыларның яшь төркемнәренә ярыклаштырып, балалар өчен мастер-класслар үткәрелде. Лекция кысаларында алар ясалма интеллектның заманча алгоритмнары һәм аларны биотехнологияләрдә һәм гомумән фәндә куллану турында күз алдылар. У нас есть собственная волонтерская программа, которая Безнең биотех для всех дип аталган үзебезнең волонтерлык программабыз бар. Һәм менә бүген без белгәннәребез белән уртаклашырга булдык. Киләчәктә балаларга ул ярдәм итәр дип өметләнәм. Бәлки алар киләчәк өчен нәкъ менә шушы һөнәрне сайларлар. А может быть, они даже выберут для будущего именно эту профессию. И одна из самых моих любимых съемок. 9 сыйныф укучысы София Сазонова лицейда укуын дәвам итәргә планлаштыра. Шуңа да әлегә нинди юлдан барып, кайсы һөнәрне сайларга дигән уй белән йөрим. Әмма экскурсия барышында бу югары уку йорты аны кызыксындырырга өлгергән. Удобство, новые технологии, микрофоны, которые висят. Вот это прям тоже понравилось. Познакомиться с самим городом Альметьевском, вот, узнать ваши тут ценности, вот, и ценности Татарстана в общем. Очрашуның чираттагы ноктасы Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узды. Альметрика интерактив музее һәм музыка кораллары күргәзмәләре кунакларда зур кызыксыну уятты. Бәйрәм чарасы укучыларны лицейчыга багышлау белән тәмамланды. 7 сыйныф укучылары лицейда лаеклы укучылар булырга ант итеп, аларга яңа статус һәм җаваплылык символы булган лицей укучысының значокларын тапшырдылар. Клянемся перед своими учителями учиться на собственное благо, учиться на благо России. Ләйсән Галиева, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
15 ел сәхнәдә Әлмәт Татар дәүләт драма театры коллективы тамашачылар белән бергә Кызлар килде авылга комедиясенең күркәм датасын билгеләп үтте. Әлеге спектакльнең премьерасы 2009 елның көзендә була. Шул дәвердән инде күпме сулар аккан, актерлар алышынган, шулай да комедиядә күтәрелгән проблема урынында калган кебек үк аның репертуардагы дәрәҗәсе дә алыштыргысыз тора бирә. Очрашу сюрпризларга да бай булды. Алар белән алдагы материалда таныша аласыз. Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Наил Гаетбай пьесасы буенча Россиянең халык артисты Илдар Хәйруллин куйган Кызлар килде авылга комедиясен Әлмәт тамашачысы менә инде 15 ел яратып карый. Аны булдыру өстендә рәссам Дмитрий Хильченко, хореограф Гөлнара Сайфетдинова, музыка бизәлеше өчен җаваплы Михаил Бертников эшли. 15 ел эчендә комедияне 215 тапкыр куеп, 31 меңнән артык тамашачыга күңелле кичерешләр һәм рухи азык өләшәләр. 15 ел ул безне бәйләп торды бу спектакль. 15 ел мин бу Әлмәт театры белән нәкъ менә шушы спектакль аркасында бик якын мөнәсәбәттә уңышлар телибез. Спектакльнең сәхнәдәге 15-нче туган көнен режиссеры белән бергә аның авторы драматург Наил Гаетбай да карады. Мондый уңышның сере көлкеле конфликтның яхшы җырлар белән үрелеп баруында дип саный. Музыка хәле һәйбәт. Нейдә теге комедийный ситуация, комедийный анда нидер текстлар все бергә йыелып һәйбәт кенә спектакль. Илдар Хәйруллин бик һәйбәт спектакль куйган. Мин охшай. Үткәндә анда әйткәндә бөтенләй икенче актерлар уйный иде. 15 ел элек. Хәзер икенче актерлар, но барыбер конфликт остался, что элеккесе и шуга ул Аманда тегеней күрке тудыра и халык шуга ярата. Спектакльдәге вакыйгалар авылда бара. Соңгы елларда биредә бала туганы юк, шуңа мәктәптә ябылган. Авыл активистлары авылны коткару өчен бердән-бер юл яңа гаиләләр булдыру дип саный. Буйдак егетләренә кәләш итеп күреп, калада яшәүче 4 кызны авылга концерт куярга чакыралар. Баксаң, кызлар да авылныкылар икән. Матур тормыш эзләп каңгырып йөргәндә мондый борылышка бердә каршы түгелләр. 15 ел эчендә рольләрне 23 артист кына башкара. Кызлар кияүгә китә, егетләр өйләнә торгач 15 ел эчендә инде 5нче состав уйный. Ә мондый истәлекле вакыйга исә спектакльнең барлык составында уйнаучылар бергә җыелды. Шахсан минем тәҗрибәмдә бу беренче зур роль була. Һәм инде шундый җаваплы эшне театр җитәкчеләре безгә тапшырган өчен без зур горурлык белән бу эшкә тотындык. Һәм 2-3 ай репетицияләрдән соң беренче премьерасы булгач, без инде шундый горурлык хисе белән бу спектакльне үзебезнең караучыларыбызга тапшырдык. Һәм бу спектакльне еш кына искә алам, еш кына балаларыма да сөйлим. Радифаның Манур Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе иҗат фестивалендә катнашучылар сәхнәдә искиткеч талант дәрәҗәсен күрсәтте. Концертның онытылмас атмосферасын тудырган музыкаль һәм бию номерлары, театр куелышлары 3 көнлек интенсив эш нәтиҗәсе булып тора. Иҗат фестивале нәрсәдән гыйбарәт һәм финал концертының ничек узуы хакында киләсе материалда сөйләрбез. Татнефть компаниясе иҗат фестивале 2нче тапкыр үткәрелә. 3 көн дәвамында Кояшлы балалар сәламәтләндерү лагере базасында 100дән артык катнашучы, тәҗрибәле остазлар һәм педагоглар җитәкчелегендә яңа уникаль иҗади номерлар булдыру өстендә эшли. Остаханәләргә йөри һәм Мәскәү белән Казаннан чакырылган спикерлар белән аралаша. Фестиваль 4 иҗади юнәлешне үз эченә ала: хореография, музыка, театр һәм медиа. 3 көн иҗат командаларының тырышып эшләвенең нәтиҗәсе Әлмәт иҗтимагый үзәге сәхнәсендә финал чыгышы. Фестиваль зур иҗади лаборатория, ә һәр чыгыш уртак эш нәтиҗәсе.
Айгөл Хасбиева иҗат фестивалендә беренче тапкыр катнаша. Профессиональ остазлары аңа һәркем үз потенциалын ача алган төркем тупларга ярдәм итә. Это абсолютно новая песня, которая родилась в лаборатории. Безнең җыр ул фестиваль лабораториясендә безнең күз алдында туган бөтенләй яңа җыр. Мин бу җырның автордашы да. Миңа аның бер куплетын язарга мөмкинлек бирелде. Шуңа күрә ул минем өчен бик кадерле. Һәм минем уйлавымча, бу мәхәббәт һәм гаилә турында зур хит һәм гимннарның берсе, бигрәк безнең уза торган гаилә елында. И гимнов о любви и о семье. Тем более этот год является годом семьи. Әлбәттә инде бу бик тә яхшы, мондай эшләгән безнең кешеләребезгә шундый шанс дип әйтик инде биргәннәре өчен ул бик тә кадерле. Безне күреп, безнең шундый зур сәхнәләргә чыгарганнары өчен инде аларга бик зур рәхмәт. Посмотрите, а что это? У меня тут листочек. Интересно, а что же под ним? Орел или решка? Уходи! А вот и не уйду. Дания Гарипова концертта театр куелышларында катнаша. Ул Татнефть үз хезмәткәрләренең иҗади үсешенә ярдәм иткәне өчен рәхмәтлемен ди. Театр бүлегендә хотела гомер буе эшләргә. Моны килеп чыкты. 2 постановкада участвовать итәм. Концерт башланганнан алып ахырына кадәр сәхнә иҗат, илһам һәм хис кичерешләр белән тулы була. Безумно, очень понравился. Миңа бик ошады. Алып барышлар башта әйткәнчә, әлбәттә без бу проектны алга таба дәвам итәчәкбез. Киләсе ел безнең компания өчен юбилей елы. Минем уйлавымча, катнашчыларның күбесе алга таба да чыгыш ясап, үз энергиясе белән уртаклаша алачак. Яңа иҗади номерлар да булдырып, яшьтәшләре, хезмәттәшләре, ветераннар халык белән чыгыш ясый алачаклар. Ветеранами, ну и с населением, конечно. Алсу Нуриева, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты, Лучший Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.